Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Зифаф кичәсе яшь егетнең тормышында иң мөһим бер кичәдер. Гаиләсенең нигезен башлангачы ничек корса, шул рәвештә тормышы дәвам итәр. Бу караштан мөселман егет никахын һәм туен, туен гореф-гадәтләргә туры китереп үткәрергә һәм зиваф, зиваф кичәсендә яки ике рәкәт намаз укып бәхетле булар өчен Аллаһы Тәгалә дога кылганнан соң Әгүзбилләһ, бисмилләне әйтеп, Әл-Фуркан сүрәсенең 74 аятлы каримәсен укыр. Раббәнә һаб ләнә мин әзвәҗинә вә зурриятинә куррәтә әгъюнин вәҗгалнә вә муттакинә имама. И Раббыбыз, безгә хатыннарыбыздан һәм нәселләребездән күзләребезнең нуры сөенечле булыр, яхшы кешеләр бүләк итеп ит. Безне тәкъва ияләренә хуҗа кыл. Аятын укыганнан соң, кәләше бергә булудан элек бисмилла әйтер һәм ошбу хәдис шәрифне әйтер, Аллаһуммә җәннибәш шайтана вә җәнибәш шайтана мә ракатана. И Раббым, шайтаннан, шайтанны бездән һәм безгә бүләк итәчәк баладан ерак кыл, диер. Җиһандагы барча җан, җан ияләрен юктан бар кылып, ир-атларны вә хатын-кызларны булдырып, Адәм галәйһиссәламнең нәселе кыямәт көненә кадәр дәвам итсен өчен җир йөзендә барча мөмкинлекләр бирүче Аллаһы Тәгалә барча хәмед саналабыз, мактау олугларыбыз булса иде, җәмәгать. Шулай ук хәләл белән хәрәмнең аермасын безләргә ачык итеп күрсәтүче Хак Тәгаләнең хабибе яки якыны булган пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләмгә салават сәламнәребез булса иде. Никах бик борынгы, ягъни атабыз Адәм галәйһиссәламнән бирле килә торган ислам дине юлының иң әһәмиятлесе. Риваятләргә караганда Адәм галәйһиссәлам белән Хаба разыяллаһу анха Аллаһ Тәгаләнең әмере илә никахны Җәбраил фәрештә укыган. Җиһанга күз салсак, һәр нәрсәнең үз тиңе бар. Яки дөньяга күз салсак, һәр нәрсәнең үз тиңе бар икәнен күрәбез. Көн белән төн, салкын белән җылы, яхшылык белән начарлык һәм дә башка һәр нәрсәне ярату шул вакытта үзе мәңге бар булучы һәм булачак Раббы шулай иттереп яшәеш кагыйдәләрен билгеләп куйды. Инсаннарга нәселләрен дәвам итәргә мөмкинлек бирде. Яки ничек әйтелә, җәмәгать, һәр нәрсәнең пары бар булганнан. Кайчан Адәм галәйһиссәлам Аллаһ субхана тәгалә җана Раббул Гыйззә яратты, ялан күрә Адәм галәйһиссәлам һаман да күңелсез, нәк күңелсез, нәк күңелсез, аннан үзенең кабыргасыннан Аллаһ субхана тәгалә Адәм галәйһиссәламның калифисик шуңгы сул яктагы кабыргасыннан Хава анабызны яки парын яратты. Шуннан соң Җабраил галәйһиссәлам аларга никах укый, ул беренче никах җәмәгать. Хак Тәгаләнең билгәне туры юлына муафыйк булырга тиеш. Әгәр инде ир-ат белән хатын-кыз арасында котыртучы шайтан керсә, бу мөнәсәбәтләрнең нәтиҗәсе Аллаһ Тәгалә газабына дучар булырлык яман гамәлгә, ягъни зинага китерә. Никах укыганча башта яшь егет белән яшь кызның мөселман икәненә ышану кирәк. Яшьләр шаһитлар алдында Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип үзләренең мөселман икәнлекләрен раслап күрсәтергә тиешләр. Без алар әйткәнгә ышанып, шаһитлар каршында никах укыйбыз, теләкләр телибез. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйтә, Әй, адәмнәр! Без сезне бер әтидән, бер әнидән яратып җир йөзенә сиптек. Адәм галәйһиссәлам белән Хава анабыздан яратып дөнья йөзенә сиптек, ди. Сез шунда милләтләр, кабиләләр булып билгеләнгән, билгеләнеп аерылыштыгыз. Бу сезгә бер-берегез белән танышыр, белешер өчен генә шулай эшләнде. Ислам дине бары тик гарәпләр яки татарлар өчен генә дигән сүз юк. Аллаһы Тәгалә каршында мәкъбүл булган дин фәкать ислам дине генә. Без Аллаһ Тәгаләнең китабы Коръәни Кәрим белән яшәргә, гамәл кылырга тиешбез. Нинди генә милләттән булса да, Аллаһының барлыгына вә берлегенә кем иман китерә, шул мөэмин була. Көферлектән мөэмин итә торган сүз, Лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәдур Расулуллаһ кәлимәсе. Иман, ул телең белән шушы иман кәлимәсен әйтүеңнән һәм калебең, йөрәгең белән шуның мәгънәсен аңлап риза булуыңнан тора. Бу сүзне әйтүдән, аңлаудан баш тартса, ул кяфер була. Шуңа күрә никахланучы егет белән кыздан иман кәлимәсен әйттереп, иман китертәбез. Никахландыручы иман кәлимәсен никах укытыр өчен генә әйтәләрме, әллә мөселман булырга риза булгангамы дип сорарга тиеш. Аллаһы Тәгаләне никах укучы мулланы алдау өчен әйтәсең икән, димәк, син тормышыңны беренче көннән үк алдау белән башлап җибәрәсең. Тормыш юлдашыңа хыянәт итә, хыянәт белән башлыйсың. Хатыныңны әманәт итеп алгансың икән, Бәгдән дә тора бел, белмисең икән, син иман кәлимәләрен кадерен һәм аның әһәмиятен белмәүче, Хак Тәгалә каршында җавап бирүеңне аңламаучы буласың. Монда бер хәдистә бар шулай. Хатыннар безгә, ничек әйтелә, аманат биреп бирелгән, аманат шикелле бирелгән, яки посылка инде Аллаһ субхана тәгалә хәзрәтеннән. Аны ничек әйтелә, шул кадәр беречь, яри тотарга кирәк, шул кадәр кадерләргә кирәк, ничек әйтелә, акчаны ничек шкатулкада саклыйбыз, алтыннарны, Ә хатынны ди, алтын савытта, алтын шкатулкада бриллиант шикелле сакларга син тиешсең. То есть шул кадәр беречь кирәк хатынны. Ул безгә бирелгән аманатлар. Шуның өчен. Ирләр хатыны һәм балалары өстеннән җитәкчеләр, ләкин җитәкчелек йодрык белән дигән сүз түгел. Җитәлек, җитәкчелек тормышта гаиләңне матди яктан тәэмин итү. Хәләл белән хәрамны аера белү, үзең фарыз, сөннәт, ваҗибларны өйрәнеп, аларны хатыныңа һәм балаларыңа да өйрәтеп, аларның ул гамәлләрен үтәүләрен күзәтеп тору. Балаларыңны хәрамнан саклау ул. Менә шул очракта гына Аллаһ Тәгалә каршында бурычың үтәлгән булыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, Никах укытып яшәү минем сөннәтем. Кем моңа каршы төшсә, ул минем өммәтемнән булмас, дигән, дип әйткән. Янә пәйгамбәр шундый хәдис шәрифле бар. Тәнәкәху тәнәкәху тәкәссәру фәйни ва бахи бикумул вәм умама яумал кыямәти. Ягъни, өйләнешегез, күбәйгез, чөнки мин кыямәт көнне сезнең өммәтем белән мактаначакмын, дигән. Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзенең Коръәни Кәрименең Әл-Бакара сүрәсенең 221 аятында кәримәсендә болай ди: "Ва ла танкихул мушрикати хатта юъминун." Ислам дине булмаган мөшрикә хатынга никахланмагыз. Ул иман китереп, ислам дине тотучы булганга чаклы. Яки әгәр үзгә нәселдә китабы әһеленнән алсаң, яки христианнымы, яһүдинеме, башкасынмы, анда анарга өйләнмәгез ди. Лә иләһә илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ әйтмә, иман кәлимәсен әйтмәсә, йөрәге белән расламыйча. Менә шулай. Әгәр расласа, мин мөселман диненә күчәм, анда мөмкин. Без бу аять кәримәдән күрәбез, кабышучы яшьләр икесе дә иман китереп мөселман булырга тиешләр. Никахта ким дигәндә ике ир-ат, я булмаса бер ир-ат, ике хатын-кыз шаһит булырга тиеш. Шаһитлар никах шартларында хилафлык булса, никах укучы кешене кисәтергә тиешләр. Чөнки никах укырга килгән кеше яшьләрне бөтенләй дә белмәскә мөмкин. Нәрсә ул никах? Никах ант вәгъдә дигән сүз. Ул ягъни риза булып барасыңмы дигәндә, алар шушы кеше белән гомерем буе никахыма тугры яшәргә ризамын дип вәгъдә бирергә тиешләр. Менә шуның белән никах иң саваплы гамәлгә керә. Бу вәгъдәбез белән без үзебезнең Адәм галәйһиссәлам нәселеннән булуыбызны, гакыллы зат икәнебезне, хайваннан аерылып торганыбызны күрәбез. Никах ул шатлык, сәгадәт туе. Өйләнешкән яшьләр өстенә иң беренче бурыч, ата-ана өстендәге бурыч бөтен өйләнүчеләр өстенә йөкләнә. Яшьләр һәр ике якны да тигез күреп, яратырга, ике якның да догасын алып калырлык итеп яшәргә тиешләр. Никах йөкли торган икенче бурыч, сезнең туачак балаларыгызның да хакы сезнең өстегезгә йөкләнә. Беренче, үзегез әти-әни булып, балалар тугач, шәригатегезгә муафик бер матур исем кушарга тиешсез. Икенче, ир баланы сөннәткә утырту. Өченче, балаларыгыз дөньява дини гыйлем өйрәтү. Дүртенче, яше җиткәч, ир баланы үзе теләгән мөселман кызына, кыз баланы үзе теләгән мөселман егетенә никахландырырга тиешсез. Ике кода арасында да үпкәләүләр, бер-берегезгә кырын караш та булмасын. Никах табыныннан соң аракы эчмәгез, чөнки никах табыныннан соң эчкән аракы шушы күркәм никахның савабын вә көчен юкка чыгара. Шушында утыручылардан кем генә бүген укылган никахлы гаиләнең таркалуын теләр икән? Өйләнергә куркып йөрүче яшьләргә карата Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең хәдис шәрифендә болай ди, Гаиләне ашатудан куркып өйләнмәүче кеше минем өммәтемнән түгелдер. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә мондыйларга карата, Без сезнең балаларыгызны вә үзегезне ризыкландырырбыз, дип вәгъдә бирә. Аллаһы Тәгалә исә үзенең вәгъдәсендә адәм балалары кебек хилафлык кылмый. Никах Аллаһ Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителгән нәселне дәвам итү, бер-берең белән өлфәт, мәхәббәт хисләрендә терәк, ярдәмче булып яшәү халәтедер. Никахланганнан соң кайда гына булсагыз да, нинди генә җәмгыятьтә яшәсәгез дә, Аллаһ Тәгалә биргән антыгызны онытмагыз. Кызганычка каршы, бүгенге көндә никахтар булучылар моны бик, бик тиз оныталар. Иң авыр вакытларыбызда Аллаһ һәм Тәгаләнең Никах, никахка карата әйтелгән аять кәримәләрендә вә дәхи сөекле пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең хадис шәрифен искә төшереп, булачак балаларыгыз хакына гаиләне таркатмагыз. Ул ничек әйтелә, менә бу Аллаһ Субхану Тәгаләдән әмер булса да, менә талак булырга яки аерылышырга, Аллаһ Тәгалә хәзрәтеннән рөхсәт булса да, Аллаһ Субхану Тәгалә риза түгел. Табыш икән, ачуыгызны эчкә алыгыз, бер-берегезне гафу итегез, Аллаһ каршында сөйкемле бәндәләрдән булырсыз, диде. Аллаһының барлыгын, берлеген таныган хатын-кыз иренең һәм балаларының да хакын яхшы белгәнгә гаиләне таркатмаска тырышыр. Рәсүл Әкрам саллаллаһу галәйһи вәсәлләм әйткән, дөнья рәхәт нәрсәдер. Рәхәтнең иң хәерлесе күркәм холыклы изге хатындыр. Аллаһы Тәгалә ирләргенең җәмгыятьтә, хатыннарның гаиләдә үз урынын билгели. Ягъни ир кеше ризык табучы, гаиләне төрле афәтләрдән саклаучы, ә хатын-кыз исә тәмле ризыклар пешерә, балаларны карый, тәрбияли, өйне һәрдаим чиста тота. Яшьләрнең икесе дә иман кәлимәләрен ихлас күңел белән әйткәч, икесенең дә ризалык җаваплары алынгач, яшьләрнең үзләренең ризалыгы белән Шаһитләрнең шаһитлеге белән никах хөтбәсе укыла. Ир кешегә эше яки укуы сәбәпле гаиләсен калдырып сәфәргә китәргә туры килә. Бу очракта бер хатыны үзен ничек тотарга тиеш? Ир кешегә эше яки укуы сәбәпле еш кына гаиләсен калдырып сәфәргә китәргә туры килә. Әлбәттә, ул аерылып торганнан соң, сөенеп өенә, үзенең гаиләсенә кайта. Шатлыклы очрашу мизгелләрен тагын да бизәү өчен түбәндәге киңәшләргә колак салыгыз. Ирегез сәфәрдән каян булса кайтып килсә, ирегезне ачык йөз белән каршылыгыз. Матур итеп сәламләгез. Чиста вә матур киемнәрегезне киегез. Хушбуй сибенү, бизәнү дә комачау итмәс. Сүзегезне яхшы хәбәрләрдән башлагыз. Борчулы хәбәрләр булса, аларны ирегез ял, ял итеп алганнан соң әйтерсез. Аның белән мөлаем, йомшак итеп сөйләшегез. Үзегезнең тәнегез вә тышкы кыяфәтегезгә игътибарлы булыгыз. Ирегезгә ошаган киемнәр киеп, аңа ошаган хушбуйлар сөртегез. Чәчләрегезне ул теләгәнчә йөртергә тырышыгыз. Ләкин бизәнеп, чит ирләр каршында йөремәгез. Алар үзләрен зинадан, бозыклыктан саклаучы хатыннарны нахак бүтән сүз белән гаепләмәгез. Мәгълүм, тел кылычтан үткәндер, кылыч ярасы төзәлер, тел ярасы төзәлмәс дип юкка гына әйтмиләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, иң яхшы хатын шулдыр ки, кайсы хатынга ире карагач, сөенә, әмер биргәч буйсынуын күрә, ире эшкә чыгып киткәч, үзен һәм иренең мөлкәтен саклый. Бервакытта да онытмагыз, ир-ат өчен тугры хатын дөнья вә ахирәт нигъмәте булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, кем дүрт нәрсә белә, бирел, кем дүрт, кемгә дүрт нәрсә бирелсә, Бу ай, бу аның өчен дөньяда да, ахирәттә дә иң хәерле нигъмәт була. Беренчесе изге йөрәк, икенчесе Аллаһ Тәгаләне искә төшерү һәм мәшгуль була торган, була торган тел, сынауларга сабыр булган тән, тәне белән вә иренең байлыгы белән хыянәт итмәүче хатын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны Гайшә разыяллаһу анха бөтен дөнья хатын-кызларына мөрәҗәгать итеп әйтә: Әй хатын-кызлар, ирләрегез каршында бурычларыгызны белсәгез, Үзегез тузанда булып та, иң башта ирегезнең йөзендәге тузанны алыр идегез. Катнаш никахларга никах уку дөресме, дөрес буламы? Никахланучы егет белән кыз никах вакытында ля илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйтеп, иман китерсәләр, без никах укырга тиеш булабыз. Бу ике яшь кешенең үз теләкләре белән иман кәлимәсен әйтүләре һәм калиблары белән шуның мәгънәсен аңлап риза булулары, бу яшьләргә никах укырга ярый, дигәнне аңлата. Әгәр дә инде ачыктан-ачык бу кәлимәне әйтүдән баш тарттылар, никах укылмый. Димәк, никах укылмый.